Татарстан премьер-министрі орынбасары Бүтін дүния татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шейхразиев Минзәләдә булды. Этой встречи согреет всех нас в этот день. Кунаклар белән бергә Васил Шейхразиев шатлык балалар бакчасында милли тәрбия бирүнең торышын карады. Татар йорты мини-музейын, рус телле балаларга туган тел дәресен, Идел буе халыкларының бию композициясен, Шахмат академиясе эшчәнлеген, Әпипә балалар музыка оркестры чыгышын югары бәяләде. Балалар кунакларны үзләре катнашында пешергән милли ризыклар белән сыйлады. Минзәлә гимназиясендә милли мөхиткә игътибар зур. Балалар татарча иркенләп сөйләшә, милли мәдәни түгәрәкләр нәтиҗәле эшли. Минзәлә Татар дәүләт драма театрында туган телләр елында күп кенә чаралар оештыра. Кунаклар театральләштерелгән тамашаны яратып карады. Түгәрәк стөл янында сөйләшүдә Минзәлә, Актаныш һәм Мөслим районнарында мәгариф, мәдәният учреждениеләрендә туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган чараларны оештыру тәҗрибәсе турында фикер алыштылар.